лабаса! Сез гел нечкә һәм озын әйберләр сорыйсыз. Каян табып бетерербез икән? Аптыраттың! Хәзер бөтенләй каплыйм. Тегермән ташы! Нинди тегермән ташы? Сез мине куркыттыгыз, нигә әйтмисез инде? Инде, туташ, мин бик әйтер идем дә, әмәкәй җептән тарта шул! Син бик яхшы аучы, шулай бит? Каян барысын да беләсез? Нәрсә турында? Бөтен нәрсә хакында. Минем вазыйфам шундый. Сезнең турыда күп белергә тиеш. Группада әйбәт егетләр тупландымы? Әйбәт. Аларның кәефләре ничек, пессимизмга бирелүчеләр юкмы? Юк, юк, андыйлар юк. Һәм менә бу хәрби кампания турында ни диләр? Бу сугышның кирәге юк, тегеләй-болай дигәнрәк фикерләр ычкындыручы юкмы? Хөкүмәтебезнең сәясәтен тәнкыйтьләмиләрме? Юк. Ә нинди низаг килеп чыкты анда? Бернинди дә низаг юк. Монысы инде татарлар әйтмешли, мәче баласына да пүнәк. Анай, ә синең кызың Кәмәрушка миңа кем тиеш була инде, ә? Кызым, бөтен Казанның телендә аның исеме. Ә ул миңа беркем дә тиеш түгел икән. Үги сеңелкәш бит ул дип пошынып йөрим тагын. Җәгъфәр, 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 син бүген бераз әз генә салгансың, башка вакытта иркенләп сөйләшербез, яме, Җәгъфәр. Син миңа ана тиешле Кәримә түти. Син нигә чыктың минем атайга? Яучы килереннән бөтенләй өметемне өзгән идем. Бөтенләй өзгән идем. Йосыф абзый, ә, менә бит ул, ә, кеше сүзе ничек, имеш, Йосыф карт кызларын бирми яучылап торасы да юк, янәсе. Дөрес, дөрес, дөресен сөйлиләр әүвәле. Әүвәле бик каты тордым, бик каты тордым. Кем Әкрәм кордаш ышанасың бит. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Шулай, шулай. Әйдә алда булганыннан. Рәхмәт, рәхмәт, Йосыф абзый. Инде кем гозерен үтәп килгәнемне дә әйтим. Йортыгызга Миңнебайныкылар исеменнән килдем. Алланың биргәненә шөкер. Әй, Раббым, авызыңа бал да май, Әкрәм кордаш. Сафалары авылда бер дигән җегет. Шулай. Кайсы кызыбызны сорыйсың? Бездә алар алтау бит. Саҗидәгезне яучылап килдем. Бисмилла. Яшьлек, матур гүзәл яшьлек. Кадерлем, гүзәлем, борчылмагыз алай, ышаныгыз миңа, ышаныгыз. Миңа хәзер шундый рәхәт, күңелем тулы шатлык, мәхәббәт. Ни өчен, ни өчен яраттым соң мин сезне, мин бер генә аңлам. Кадерлем, гүзәлем, фәрештәм. Хатыным булыгыз. Мин сезне сөям. Сөям, бар кешедән дә артыграк сөям. Син аны мыскыл иттең. Җитмәсә кунаклар алдында. Барысы да аны хөрмәт итә, иҗатын югары бәяли. Ә син аның дәрәҗәсен аяк астына салып таптадың. Ни уйлаганымны әйткәнмендер инде. Әти ул һичшиксез зур драматург. Аның исеме онытылмас. Тик соңгы елларда иҗаты иҗат түгел инде. Сез Гамилне күрмәдегезме? Авылда кая китсен икән инде ул? Беренче трамвайга утырып, Парижга сыдырмагандыр. Абый, син туйдың! төшемдә кебек, ә? Шау-гөр килеп барган автобустан төшеп калган пассажир итеп тоям үземне. Автобус алга тәгәрә, мин тукталышта басып калам. Менә шул кешегә үпкәләргәме, әллә кызганыргамы үзен? Катил диярсез миңа! Үтерүче! Иң курыкканым беләсезме нәрсә? Минем кебек катилләрнең кыямәт көнендә күрәчәкләре. Коръәни Кәримдә аермалыклар сүрәсендә барысы да аңлатылган. Ләкин мин ул мәхлүкнең башына таш ормый булдыра алмадым, чөнки ул падишаһыбыз өчен әзерләнгән китапны хурлады. Әгәр дә моны эшләмәгән булсам, ул бөтен остаханәне, осталарыбызны юк иттерәчәк иде. Үтерүче, катил булуыма һич ышана алмыйм. Әйтерсең лә һәр көнем томан арасында үтә.